Исәммесез ТМВда адымнар тапшыру вакыты җитте. Атнаның 7 көне Татарстан өчен нинди булды? Аңа алдагы ярты сәгатьтә бергәләп нәтиҗә ясарбыз. Татарстанның сөт башкаласы, һәйкәл куярлык сыерлары хезмәт даны медале бирерлек халкы. Бездәген ышанып бетмәгән идек, аның хәтле савып та булмас дип, ул теге бер азартка кирип киткәч була икән, эшләнә. Түбән Камада аракы кибетләре социаль учреждениелардан артып киткән. Җитәкчелек хәл иткеч карар кабул итте. Глава только карый да үзе әйтә, менә бит инде кеше яза. Әйдә нәрсә эшләргә. Балалар хайванга үрелә, сектамы бу, уен гынамы? Бала әгәр һаман кабатлы икән бу тәртипне, моны кисәтергә кирәк. Мәйданнарда бил алыша халкымның батырлары. Татарстан сабан туйларын башлый. Сабан туйлары бик якты, бик милли, иҗади бәйрәм. Бүгеннән безнең республика халкыбызның яраткан сабан туйларын ачып җибәрде. Ул гомер-гомергә игенчелек белән шөгыльләнгән татарның төп бәйрәме булган. Нәкъ бәйрәм алдыннан Күкмара районы республика халкының хезмәт казанышлары сөлгесенә тагын бер күркәм бизәк өстәде. Тәүлегенә 500 тонна сөт савып, яңа рекорд куйдылар. Рөстәм Миннеханов район терлекчеләрен котлап телеграмма юллады. Хәзер Татарстанның нефть башкаласы Әлмәт, нефть химиясе башкаласы Түбән Кама, автомобильнеке булган Ярчаллы белән бер рәткә куярлык сөт башкаласы Күкмара бар. Авылда яшәгән кеше белә, бер утыруда 15 литр сөт савар өчен дә күпме тир түгәргә туры килә. Бу ярты мең тонналы күрсәткеч. Монда сыерның токымыннан бигрәк район хуҗалыкларының сәгать механизмы кебек эшләгән коллективы кешегә кешечә мөнәсәбәт факторда зур роль уйный. Рания Абдрахманова бу атнада районга юл тотты һәм Күкмараның сөт иле законнары буенча яшәвен күреп кайтты. Безнең хуҗалыкларда инде менә бүгенге көндә 44 меңгә якын мөгезләр бар, шуның 17 меңгә якыны савым сыерлар. Уңга карасаң да сыер, суга карасаң да сыер. Күкмара районына сәфәр башка дәүләткә барган сыман. Тау итәкләрендә көтүләр, авыллар янында зур-зур фермалар, район үзәгендә сыерга һәйкәл куелган. Бездә инде әзе 15-тән башлана. Мин соучы хуҗалыклар дип әйтәләр. Аннан инде менә бар 30лар, 40лар, 50ләр, менә иң күп инде вакыт хуҗалыгында анда 140 тонна. Бер вакыт хуҗалыгыннан көненә 140 тонна сөт тапшыралар. Исәпләп карасаң, Күкмараның бер вакыты Татарстанның иң аз сөтле 7 районыннан да күбрәк сава. Монда хәтта сыерларның мактау тактасы бар. Безнең инде менә монда төрле елларда, элекке елларда рекордсменка булган сыерлар, 14нче елда сыер менә бу 35тә 3 белән рекордсменка булган. Уже менә 16нчы елны бу менә 45кә меңгә. 10 елда 2 тапкыр. Үсеше менә монда сыерның генетикасы арткан дигән сүз инде. Аннан соң бөтен подход сыерга. Вакытта 4000 савым сыеры бар. Берсе тәүлегенә уртача 31 литр сөт бирә, иң күбе 72 литр. Безнең инде менә бу сыер, менә монда мәсәлән иң күп сөт бирә торган сыер дип әйтгән бу залдалар. Күп инде һәрбер группада, менә бу группадагы инде менә 72 литр сөт бирә торган сыер инде бу. Бер карап торсаң, шундый ук сыер. Ну инде җилеме сөт бирүчәнлеге һәр сыерның үзенчәлек аерымла. Соңгы 10 елда саула торган сөт күләмен 2 тапкыр арттыруның бер алымы терлекләрне дөрес тукландыру һәм технологияләр. Күкмара ягында монокорм, махсус ризык әзерләү үзәкләре популяр. Вакытта хәтта терлек азыгы әзерләүче дигән аерым штат булдырып, аерым кеше алганнар. Сөтне күп саву дип бер комплексны карарга кирәктер. Нигез булып тора иң беренче генетика дип әйтеп китәргә кирәк. Сыерның сөт бирүчәнлеге, аннан соң инде ашату, төрле рационнар белән эшлибез инде яхшы сыйфатлы азык. Хуҗалыкта галштин тукымы тоталар, ул сөтле дә, итле дә. Чит илләрдә дә йөрибез, карыйбыз, өйрәнәбез. Минем таналар да күбесе шул чит илдән кайтты инде. Германиядән кайтканнар да бар, Венгриядән кайтканнар да бар. Нәфик Хөсәйнов хуҗалыкны 91 елдан бирле җитәкли. 33 ел. Шушы чор эчендә күрсәткечне 4 тоннадан 140 тоннага күтәргән, 35 тапкырга. Район рекордында аның үз рекорды бар. Бүген инде менә Аллага шөкер 140 тонна шиген узып барабыз көндәлек сөт инде. Инде булай буларак дип үзебездәген ышанып бетмәгән идек. Аның хәтле савып та булмас дип, ул теге бер азартка кирип киткәч була икән, эшләнә. 7 елда 3 мегаферма салганнар. Әмма иң мөһиме бинада, сыер да түгел, хезмәткәрләрнең үз эшләренең остасы булу дип саный Нәфик Хөсәйнов, кеше капиталы. Рәхмәт менә үзем белән эшләгән барлык белгечләргә. Алардан башка бер нәрсә эшләп булмый бүген. Түлке алар белән бергә. Мин инде менә үзем эшли башлаганнан бирле, күбесе үзем белән эшли башлаган җегетләр. Инженерлар, зоотехниклар, врачлар, безнең кешеләр дә менә бөтен урынында инде завод склад урынында, ферма урынында. Ландыш Никитинаның эш тәҗрибәсе 12 ел. Эш сменада сыер сава, 15 минутта аның савым залаша, 56 сөтле бикә уза. Элек без бер группага 60 сыер, 2 кеше савадыр, 2 смена иде инде ул. Хәзер 3 смена, 1300 дан артык сыер савабыз, 3 таяркага.
бер сменага. Хезмәткәрләрнең уртача хезмәт хакы 52 мең сумнан артык. Әле бу уртача күрсәткеч. Йортларына күз салсаң да бу якның мул тормышта яшәвен күрергә мөмкин. Ферма буйларында башка җирдә алабута белән кычыткан үссә, монда гөл бакча. Ел саен хуҗалык 50 кешене ял йорты, шифаханәгә җибәрә. Яшьләрне җәлеп итү өчен быел белгечләргә үй сала башлаганнар, хуҗалыкның үз медален булдырганнар. Совет чорындагы кебек мактау тактасы ясап куйганнар. Менә бу бит идәрәгә бар, күп кеше килә, кунаклар килә, эшчеләр бөтенесе шунда килә инде. Килгәч, менә үзләренең шунда сурәтләрен күрү ул тоже зур бәхет бит инде. Киләчәктә тагын 1000 баш сыерга мегаферма төзергә җыеналар. Димәк, тәүлеккә сөт тагын да артачак дигән сүз. Татарстан җитәкчелеге тәүлегенә 500 тонна сөт сауны хезмәттәге җиңү дип атыйм. Бу күрсәткеч район өчен генә түгел, республика тарихында рекордлы санала. Бу уңайдан Кукмара эшчеләренең тырышлыгы һәм максатчанлыгы башка терлекчеләргә үрнәк диләр. Менә хәзер 500 тонна бит инде. Күп районнар билгеле шаммыйлар да. Теге дөрес түгел, тегеннән моннан, киләләр, тикшерәләр, карыйлар, бернинди ни таба алмый, бит инде аны алда булмый булганны. Шулай ук күп сөт саву буенча Балтач, Сабы, Әтнә, Минзәлә, Мамадыш, Актаныш, Орша, Азнакай, Әлки районнары да алдыңга. Тик Кукмарага тиз генә җитәрлек түгел әле. Ә менә Кайбыш, Камытамагы, Ширмешән, Спас, Лаеш, Лениногорск, Сарман, Менделеевск, Яңа Шишмә районнарында сөт 30 тоннадан да ким. Республикада бер Кукмара шундый 15 район бергә сауган хәтле сөт сава. Фермалар авылның тоткасы диләр. Шундый зур хуҗалык булган җирдә шәхси хуҗалыкларда да сыерлар күп була. Менә Янил авылы көтүләре. Безнең Янил авыл җирлегенә 3 авыл керә. Шушында инде безнең шушы хуҗалыкларга 772 баш мөгезле терлек һәм шуның иченнән 193 савым сыерлар. Без инде көндәлек шушы нидән җирлектән 2 авылга бергә кушып әйткәндә инде 2 тонна ярым сөт җыйнап алабыз. Авылда 4-5 6 сыер тотучылар бар. Сөләймановлар 4 сыер сава. Сыер тоту керемле инде, ничек керемле булмасын, бүгенге көндә сөт бәяләре дә безнең бик әйбәт. 100 литр, 110 литр сөт савабыз бүгенге көндә. Кукмараның 500 тоннасы әле шәхси хуҗалыкларны санамаганда. Алар белән тагын да зуррак сан чыгар иде. Бу күрсәткечкә дөрес баш саны йыгынты ясый диләр. Ел саен 1000-1200 башка арттыралар. 300-400 тонна сауганда бер сыерга 26 литр туры килгән. Шуңа баш саны буенча гына түгел, нәтиҗәлелекне арттыру буенча да эшлиләр. Кемдер әйтер инде 30 литр, анда 35 литр сау бик нейде күп дип инде. Менә безнең җегетләр Краснодарда булды. Анда 44-47 литр сөт савалар ди. Кукмарада бөтен нәрсә сөт тирәсендә әйләнә. Бөртеклеләрне азрак чәчәләр. Чагыштыру өчен 120-130 мең тонна ашлык сугыла, 500 мең тонна сенаж силос әзерләнә. Быел тагын 3000 баш сыерга ферма төзелә. Алга таба Алла бирсә 600-ен дә күребез, 700-ен дә күребез. Главный исәнлек кирәк, сәламәтлек кирәк. Әлегә Кукмара хуҗалыклары сөтне заводларга сата. Киләчәктә үзләрендә эшкәртмәкчеләр 500-дән 1000 тоннага кадәр сөт кабул итә алырлык завод төзергә исәпләре. Уларда Татарстан яңа рекорд куя. Бу атнада республикада тәүлеклек савылган сөт күләме 5000 тоннага җитте. Һәм республика сөтчелек буенча Россия лидеры булып калды. Көндәшләр бик артта. Воронеж, Киров өлкәләре, Удмуртия 2000 тоннадан артыграк җитештерә. Кукмара районыннан Рания Абдрахманова, Рәмзил Гарипов. Адымнар. Рөстәм Миннеханов җитәкчелегендәге Татарстан делегациясе Санкт-Петербургтагы икътисади форумнан яхшы яңалык белән кайта. Республика илнең инвестиция мөхите рейтингында 2нче урынны яулады. Янәшәдә Түбән Новгород, 3нчедә күрше Башкортстан, Мәскәү өлкәсе белән Төмән. Алда Мәскәү генә бар, аларны узып булмас инде. Бер яктан карасан, 2нче урын алу ул исемлекнең башында торуга тиң. Чөнки ничек итсәң дә Мәскәү белән тиңләшерлек түгел. Әйтәләр бит әле, күтәрелеп була, анда калу өчен 6нчы ел рәттән безнең республиканың 2нче урынны саклый алуы рәис җитәкчелегендәге зур команда башкарган хезмәтнең нәтиҗәсе. Әлеге урын инвесторларның ышанычын дәлилли диләр агентлыкта. Узган ел инвестиция күләме 22% арткан һәм триллионнан артып киткән. Без бүген Кукмарада 6000 башка яңа комплекслар төзелә дибез икән, аның да инвестиция булуын исәп торырга кирәк. Һәр инвестиция проекты ул бюджетка өстәмә керем, салым, яңа эш урыннары. Түбән Кама республикада беренчеләрдән булып алкомаркетлар реформасына алынды. Беренче аен эшмәкәрләр яңа шартларда эшли. Аракы белән сыра сатучы кибетләр, балалар бакчасы һәм мәктәпләргә якын булмасын дип араны башкача исәпли башладылар. Закондагы 50 метр кала, әмма ул элеккечә сату урынының ишегеннән түгел, бинаның диварыннан ук санала башлый. Торак йорт я булмаса сәүдә үзәкләрендә урнашкан кибетләр өчен дә кагыйдә үзгәрә. Бу адымга шәһәр җитәкчелеге хәлне җитди анализлангач алынган. Санап карагач, Түбән Камада аракы кибетләренең социаль учреждениеләрдән дә артык булуы ачыклана. 312 урында аракы саталар, тагын шуның кадәрендә сыра агызып бирәләр. Халык балаларының киләчәге генофонд турында чаңсуга башлаган. Бу яңалыкны эшмәкәрләр ничек каршы алды һәм карар вазгыятьне үзгәртә алырмы? Гөлнас Сәйфетдинова репортажы.
Кеше әйтә, ябыгыз, килегез ишекләрне ябыгыз, эшләмәсеннәр. Түбән Камада быел ачылган аракы кибетләренең берсе. Шәһәр халкы бу хәлне күңеленә аеруча уралган. Әлеге бинада 15 ел буе пицца сатканнар, хәзер алкоголь. Нигә үзгәртергә иде? Ачылган көндәрендә халык контроле порталы шундый сораулардан кайнап торган. Бу бит башка сыймаслык хәл. Чүпрәдә үсәләрмени? Былай да чат сайын алкомаркет диләр. Хуҗасын беләбез. Аның белән сөйләшкәндә ул әйтә, кеше пицца ашамый. Бүгенге көнгә пиццага бер тапкыр атнага киләләр дә ашыйлар инде. Вот сыра ишәләр, көн сайын ишәләр инде. Шуңа күрә спрос булгач монда сыра магазины ачылды инде. Ничек аны ябарга тиеш? Закон буенча монда 50 метр ни садик юк, мәктәп тә юк. Пицца калган булса яхшырак була иде. Күпме семьялар бозыла, аерылышалар. Бизнес, ләкин инде безнең балаларның киләчәге турында күбрәк уйласалар, инде кешеләр әлбәттә тәртиплерәк булырлар иде. Һәрбер шат сайын, һәрбер адым сайын. Мондый мөхиттә үсүче буыннан нәрсә көтәсе ди Гөлнур Ризванова. Бик негатив карыйм бу мәсьәләгә. Бигрәк тәген мәктәп янында урнашкан алкомаркетларга бер сыкрында бер урнашканнар. Балаларны үзенә тартып, җәлеп итеп торалар. Менә мәктәп янында аракы, сыра сатучы кибетләр тезелеп киткән. Шәһәр буенча 312 урында аракы саталар, тагын шуның кадәрендә сыра салып бирәләр. Мотор түгел. Моны кирәк икән миңа журнал. Эзләп Рим шәһәр буенча. Юк. Кафе ябыла, газет, журнал киосклары ябыла, исерткеч сату нукталары арта. Шәркәханә һәм даруханәләр басып алды ди халык. Башта эчәсең, аннары дәваланасыңмы? Шәһәрдә бүген 79 сәүдә үзәге эшли. Һәр берсендә 3-4 исерткеч сату урыны бар. Кемдер акча эшлисе кирәк. Ну, кеше турында уйларга кирәк. Народный контрольны ачсак, теге запрослар күп. Әйтәм бит, көн сайын килә ул, көн сайын килә. Монда глава только карый да үзе әйтә, менә бит инде кеше яза. Әйдә нәрсәдер эшләргә. Йорт янындагы кибетләргә дә күп зарланалар, әмма якында мәктәп, балалар бакчасы булмаса, алар законлы эшли, дәгъва белдерә алмыйлар. Ә менә белем бирү учреждениеләреннән ерагайту өчен дип яңа карар кабул иттеләр. Араны башкача саныйлар. Бу инде беренче генә үзгәреш түгел. Принимали бер постановление инде 3 мартта былтыр. Аның законы иде ишектән, магазинның ишегеннән заборга хәтле мәктәпнең, садикның заборына хәтле без шутлыйдык ишегеннән. Быел без алдык магазинның крайней точкасыннан. Булды такие случайлар, когда магазиннар ишеген күчерәләр. 3 метрга ишеген күчерделәр и 50 метр булды. Все, аларга лицензия закон буенча бирергә кирәк. Җәмәгать тыңлаулары вакытында халык арасында бу араны 100 метр, хәтта 1 чакрым итүне сораучылар да булган, әмма хакимияттә алтын урталыкны табарга тырышалар. Бизнесны юкка чыгару максаты тормый, тәртип кенә урнаштырырга кирәк. Яңа карар әлегә нибары 5 алкомаркетка кагыла. Лицензиялар алган магазиннар аларга эшләргә ярый. Ярый эшләргә. Алар лицензияны алдылар раньше закон кергәнчә, әйме? Алар среднем эшлиләр инде лицензияны алалар 1 елдан 5 елга хәтле. Аннан соң аларга тагын бер тапкыр продление бар закон буенча. Без ясыйбыз аны больше яңа магазиннар ачылмасын дип. Сыра сатучылар алар лицензияны алмыйлар. Вот шул магазиннарга сыра гына булган магазин, әйме? Шул магазиннарга ябылырга кирәк уже итәгә. Вот бүген закон килсә, итәгә аларга ябылырга кирәк. Бу өлкәдә 10 ел эшләүче Ирина Маливаннаның 4 сыра кибете бар. Бу карар аларның берсенә дә кагылмаячак, ләкин ул таләпләр үзгәртүне хупламый. Думаю, она коснется многих предпринимателей. Бу күп эшмәкәрләргә кагылачак. Алар бит гамәлдәге законнарга таянып ачылган. Булай эшләү бик үк дөрес түгел дип уйлыйм. Безнең кибетләр аерым бер юнәлештә эшли. Балаларны җәлеп итмибез. Янәшәсендә берничә аракы кибете булган уку учреждениеләрендә бу карарны шатланып кабул иткәннәр. Анда бит алкогольне сатмыйлар, чипсысын да саталар, кириешкасын да, бала-чага шуңа дип керә, шуңа дип кергән җиреннән бүтән төрле продукция белән дә танышып чыга. Безнең бит татар гимназия, татар мөхите, безнең үзебезнең шундый традицияларыбыз бар. Ә менә шушы традицияларга гомумән дә туры килми торган урыны инде ул алкомаркетлар. Түбән Каманың яңа микрорайоннарының берсе, күпчелек яшьләр яши. Менә бер арты тезелеп киткән сәүдә рәтләре, барысында да берничә аракы һәм сыра сату нукталары урнашкан. Менә 4-нчесе, анысында бернинди исерткеч тә сатмыйлар, чөнки янәшәдә балалар бакчасы урнашкан. Эш тәртибенә үзгәреш кертү, социаль учреждениеләр янында имин мөхит булдыру, балаларны эчкечелектән саклау өчен эшләнә. Балык булмаганнар тарафыннан алкоголь куллануының
11 очрагы каралды. Шуларның 8 очрагында яшь үсмернең 16 яше дә тулмаган иде. Кайдан алдыгыз ул алкоголь эчемлекне дип сорыйбыз. Узып баручы кешедән алкоголь алырга сорыйбыз дип әйтәләр инде. Ике ата-ана да эчкән гаиләләр бик аз түгел. У нас алкомаркеты больше, чем социальных учреждений в городе. Бездә алкомаркетлар социаль оешмаларга караганда да күбрәк. Киләчәк турында уйлыйк. Шәһәр халкы сәламәт яшәү рәвеше алып барсын өчен шартлар булдырыйк. Бала кибеттә, гаиләдә һәр көнне исерткеч күреп, моны норма, гадәти хәл дип кабул итә. Нәтиҗәсе күз алдында 12-13 яшьлекләр эчеп агулана. Алкомаркетлар бер Түбән Камада гына баш бәләсе түгел. Алар мондый кибетләр саны буенча республикада нибары 45-нче урында. Димәк, проблема кискенрәк торган тагын 44 район бар. Түбән Камадан Гөлназ Сайфетдинова, Данил Филатов, Адымнар. Атнаның гыйбрәтле хәлләре, сабаклары һәм тормышыбызга юморлы караш Кодак сәхифәсендә сүзне Данил Сәфаровка тапшырам. Исәнмесез. Алдан ук юридик кисәтү, тәмәке тарту зыянлы. Әмма Якутия депутаты фикеренчә, тагын да зыянлырак нәрсә бар икән. Тәмәке тартыр өчен кыш көне урамга чыгу. Чөнки салкын тия. Утырасың ди депутат ресторанда культурны гына ял итеп, һәм суыкка чыгарга туры килә. Инде тавышы беткән. В ресторан уже не люблю ходить. Там запрещается курить элементарно. Вот нельзя отдыхать. Сидишь, нормально убиваешь, да? Без курева. Хочешь курить, надо выходить. Зимой выходим на улицу, мерзнем. Просто простужаемся, у меня вот голос уже постоянно простуженный из-за этого. Халык ышанычлысы әйткән бу сүзләрдән соң тагын бер юридик кисәтү ясарга мәҗбүрмен. Алкоголь дә зыянлы. Гомумән алганда ташларга кирәк бу начар гадәтләрне. Сәламәт яшәү рәвешенә күчәргә вакыт. Кемнән үрнәк алырга дип әйтим инде. Әнә Казан марафонында йөгерә берәү. Өчпочмак башлы, өчпоч мачо. Коми якларында тузган трактан күчүчеләр өчен яңа йорт төзегәннәр. Тик бинаның тәрәзәләре сәер. Бернинди симметрия юк. Булар үзләре дә сизмәстән архитектурада яңа стиль тудырдылар бугай. Хәзер аңа яңа исем табасы гына калды. И поставить эти этажи один на другой, то мы получим здание, которое будет в 2 раза выше, чем Нотр-Дам-де-Пари. Что в переводе означает собор Парижской Богоматери. Какой матери? Парижской. Богоматери. Әмма район башлыгы әйтүенчә, барда проект буенча эшләнгән. Фатирлар мәйданнары буенча һәркайсы индивидуаль бит. Шуңа күрә тәрәзәләрдә кайсы кайда килеп чыга. Логичны каралы. Ник минем башыма килмәде икән бу? Безнең йортта да фатирлар төрле метражлы, тәрәзәләре никтер тигез. Йортыбыз дөрес төзелмәгән микән? Комидагы яңа бинадан хәтта каршыда торучы һәйкәл дә архитектур шок кичерде бугай. Кубанский казачий хор дигән бюджет оешмасы кызыклы тендер игълан иткән. Папахыга да түгел, кылычка да түгел. 7 миллион 700 мең сумлык премиаль машинага. Аның төсе һичшиксез шәмәхә булырга тиеш. Салонының эше 253 төрле төс белән янарга. 252 төс белән янса, тендерны ота алмый. Казаклар хорыннан сорыйлар: "Нәрсәгә сезгә мондый машина?" Җитәкчелек җавап биргән: "Безгә бит кайвакыт зур җырчылар килә. Әйтик, Долина, Лепс, шуларны каршы алырга." Күрәсең, хор тарихында монда 2 зур җырчы килгән булгандыр. Долина һәм Лепс. Шуңа күрә 3нче зур кунак килә калса, әзер булырга кирәк. Премиаль машинаның гомере зур йылдыз көтеп узар мөгаен. Җитәкчелек тә балаларын аның белән мәктәпкә йөртмәстер. На полагающееся мне по закону имя я, по совету друзей, решил приобрести автомашину «Москвич». Новая модель. Адымнарны дәвам итәбез. Әгәр дә балагыз килеп, әни минем пси буласым килә дисә, яки берәр соравыгызга мияу дип җавап кайтарса, әзер булып торыгыз. Яшүсмерләр арасында яңа күренеш тарала. Ул квадробика дип атала, кайдадыр фури дип тә йөртәләр. Балалар үзенә йоннан ясалган кулаклар беркетә, койрыктага, хәтта урамда 4 аякта йөри. Берәүләр моны спортның бер төре дип саный, икенчеләр бала психологиясенә зыян салырдай күренеш дип кире кага. Россиянең бер төбәгендә шундый мәче кешегә ташланган. Казан торак комплексларының берсендә дә 4 аяклы яшүсмерләрне күргәннәр. Кыргый уен, аңа балалар, әтиәниләр һәм белгечләрнең мөнәсәбәте. Алия Сабирова репортажында.
Бу видеоролик яз көне социаль шелтерләрдә таралды. Янәсе онда Казанның Весна-Трак комплексы паркы. На четвереньках йөриләр монда. Последний раз это вот тут прямо рядышком на лужайке аларны күрдем. Озын койрыклы, зур колаклы, дүрт аяклыларны Эльвира Десяткова паркта еш күрә икән. Сүз хайваннар турында түгел, аларның гадәтләрен үзләштерүче яшүсмерләр турында бара. Эльвира үзе дә 4 бала үстерә. Бер көнне кызы кайтып бу субкультура турында әнисеннән сораган. Они күрдем паркта шулай йөриләр дип. Что такое? Я говорю, белмим, кызым. Аннары уже тоже новостей карап, азрак немножко поучила, что-то такое. Мы отрицательно дома вот поговорили с ней. Алар же неадекватные инде тие, сикереп кешегә. Тоже күрдем тие из мисок ашылар. Шиттән караганда әйтерсең лә ниндидер театральләштерелгән тамаша бара. Балаларның яңа мавыгын фури, кайдадыр квадробика дип йөртәләр. Беренче атамасы юн белән капланган дип тәрҗемә ителсә, икенчесе рәсми булмаган спорт төре. Ул янәсе Америка Кушма Штатларында барлыкка килгән. Бу күренеш хәзер зур шәһәрләрдә дә, авыл җирлекләрендә дә очрый. Видеода Мамадыштан бер кыз, аңа 10 яшь тирәсе, мәктәптә 5-легә генә укый. Ул иҗади шәхес диянисе, яңа шөгыленә гадәти карашта. У нас всегда в обществе все новое. Җәмгыятьтә һәр яңа әйбергә, ниндидер үзгәрешләргә кискен караш барлыкка килә. Әгәр дә баламның гомеренә, сәламәтлегенә куркыныч янамый икән, нигә мин каршы булыйм? Кешеләргә ташлануны минем кызым дөрес дип санамый. Шуңа ул начарлык кылыр дип тә уйламыйм. Колак тагып табигатьтә сикереп йөрү бер мәсьәлә, хайван авазы чыгару, мәче савытыннан ашау кебек мисаллар социаль шелтерләрдә бермә-бер артты. Әйтик, интернетта Ямал-Ненец автоном округында яшүсмер бер кызның аягын тешләгән дигән хәбәр бар. Төмәндәге паркта койрыклы балалар төркеменә хукук сакчылары игътибар иткән. Әти-әниләре балаларын карабрак йөрсәләр, ул артыгына китмәячәк. Ул шул уйнап видеоларга төшерү белән генә калачак. Шул энергияны можно, конечно, җибәрергә башка, например, барырга театральный кружокка. Бик куркыта. Дөресен әйткәндә, минем 2 кечкенә балам бар. Аларга да шул алдынгы тормышында инде ничек буласын белеп булмый. Балаларның фикере дә төрле. У меня есть подруга, она занимается этим, но мы говорим ей об этом, но она нас не слышит. Хәзер интернет кибетләрдә койрык колакларга, битлекләргә ихтыяҗ арткан. Аларның берсендә квадробика дип эзләсәң, 4500 товар табыла. Минем кызга ошый. Шуның өчен костюм алып бирәләр дип сорады. Нәрсәсе кызык бардыр инде. Чарльз Дарвинның эволюция теориясе буенча кеше маймылдан барлыкка килгән. Ул әкренләп турая, куе йоныннан һәм койрыгыннан орына. Ләкин бүген 21 гасырда үзләрен эт, мәче һәм башка хайваннар дип атаучылар кешелекне үсеш баскычыннан артка тәгәрәтүчеләр түгелме, яисә бу балаларның иҗади яктан үзләрен күрсәтү ысулымы? Спортның гадәти булмаган төре, балаларның чын тормыштан качуымы, әллә инде читтән кергән йогынтымы? Ничек кенә булмасын, без аралашкан психологлар ата-аналарга игътибарны югалтмаска киңәш итте. Хайван булып киенү бер караганда ул бик зыянлы бала психикасы өчен. Ни өчен дигәндә, без бит инде кеше булып дөньяга килгән, кеше булып калырга тиеш. Шундыктан монда әти-әниләргә игътибарлы булырга кирәк, балаларның кая барганнарын һәм нинди культураларга, субкультураларга кергәннәрен, нинди группаларда булганнарын сораштырырга, сөйләшергә кирәк. Ни өчен ул үзен мәче итеп хис итәргә булган. Мәче бит инде ул нәрсә таләп итә? Ягымлык, сыйпау, игътибар, бәлки әти-әни ягыннан җитмидер игътибарлык. Я получила многочисленные обращения встревоженных родителей. Бер шул әти-әниләрдән күп мөрәҗәгатьләр килә. Берәүләр квадроберларның балаларга ташлануы турында язса, икенчеләре хайван битлегендә теләсә кем булырга мөмкин дип чаң суга. Ачыклык кертү өчен Россиянең балалар буенча фәнни үзәгенә хат юлладык. Белгечләр тикшергәч, бу хәрәкәтне илдә тыяргамы, юкмы дигән мәсьәләне караячакбыз. Мәгариф министрлыгында яңа уку елы башлангач, бу мәсьәлә буенча балалар, ата-аналар һәм мөгаллимнәр белән сөйләшергә җыйналар. Без эшне алып барачакбыз. Эчке эшләр министрлыгы белән бергәләп һәр эшне киңәшләшеп оештырганда гына ниндидер нәтиҗәгә ирешергә була. Шуңа күрә бу вакытта Мәгариф һәм фән министрлыгы бигрәк тә психологларның фикеренә игътибар итәчәк. Шундый әйбер бар. Бүген популяр булган күренешнең иртәгә балалар өчен кызыгы калмаска да мөмкин. Алия Сабирова, Данил Филатов, Адымнар.
Әйткәнебезчә, Татарстан бүгеннән Сабан туйларын башлап җибәрде. Аны җылы илләрдә, Россиянең көньяк төбәкләрендә апрельдә үк бәйрәм иттеләр. Гомумән алсак, быел җир шарында 400 тапкыр уздырачаклар. Татар бар җирдә Сабан туе һичшиксез була. Сабан туй турындагы беренче тарихи язма 921 елга карый. Ул гарәп илчесе Ибн Фатланның сәяхәтнамәләренә кирип калган. Тагын бер тарихи чыганак Әлки районындагы кабер ташына бер кешенең Сабан туй көнне үлгәне язылган була. Бик борынгы, милли һәм яраткан. Алия Хәйретдинованың Теләче районыннан репортажы. Теләче районы кунакларын татарның яраткан ризыгы шәк-шәк белән каршы ала. Милли бәйрәмгә әзерләнеп килгәннәр, ир-атларның башында кәләпүш. Мәйданга керә-керешкә кунакларга борынгы татар-рус көрәшен йортларын күрсәтәләр. Һәммәсенең өйне бизәү үзенчәлеге бар. Һәр милләтнең үз кие, ә сүзләре тормыш яме турында. Татар киен ишеткәч, министр Фәрит Хәнифовның йөрәге түзмәде. Бу бәйрәмдә бит инде туганнар, Иракта яшәгән авылдашлар кайта. Менә алар күрешер өчен. Бер гомер буе күрмәгән кешеләр күрешә бит бу Сабан туйда берсе-берсе белән. Бергә яшәү күңелле шул дип җырлый Теләче көрәшеннәре. 14 меңгә якын халкы булган районда төрле милләтләр дус, тату гомер итә, ярдәмләшеп яши. Сабан туй бәйрәме дә күптән татарныкы гына дигән шикләрен җуйган. Аны һәммәсе зорыгып китә. Эш пешмак шәкшәге янына үз милли ризыгын куя. Бигрәк тә бу Пирмәнкә Шулман ягы көрәшеннәренең милли ризыгы, инде татар халкы да, кардәшләребез дә Пирмәнкәне бик матур итеп яратып, менә шушлай ясап куялар. Сабан туйның төп мәйданындагы тантана халкыбызның борынгыдан килгән гырыф-гадәтләренең асылы турында. Ул Сабан туйы дип атала. Бизәлгән атлар мәйдан әйләнә. Соңрак дистәләгән артист милли киемнәрдән улуг бәйрәмне театральләштереп күрсәтте. Борынгы бабаларыбызның шәшү беткәннән соң бәйрәм итүе, кыр батырларына дигән шигүле сөлгеләр, җыр бию, берничә атна дәвамында әзерләнгән артистларга, килгән кунакларга Рөстәм Миңнеханов исеменнән рәхмәтне министр Фәрит Хәнифов җиткерде. Сабан туй место встречи родных и близких, что делает его самым семейным и теплым праздником. Уверен, в год семьи это приобретает особую значимость, способствует укреплению наших традиционных ценностей. Ихластан һәммәгезгә дә исән саулык, бәхет, тынычлык һәм иминлек теләп калам. Теләче районы шәшүне матур күрсәткечләр белән тәмамлый. 27 мең гектарда ашлык шәшелгән, шуларның 8 меңе көзге культуралар. Язгы кырышларын матур итеп, сыйфатлы итеп үз вакытында тамамладык. Зур рәхмәт әйтәсем килә республикадан килгән ярдәмнәр өчен. Бүгенге көндә басу кырларда эш дәвам итә. Хәзер азык әзерләргә ныклап кирешеп китәчәкбез. Булар барысы игенчеләр, кыр батырлары тырышлыгы. Аларны бүген бөтен мәйдан алкышлап каршы алды. Рафис Яхин 20 ел элек туган ягына кайтып урнаша. Бүген ул җитәкләгән игенче хуҗалыгы беренчелекне алды. Яңгырларда вакытында шәшүләр вакытында кыска срокларда башкарып чыктык. Рәхмәт безнең механизаторларыбызга. Бергә уртак тырышлык белән без аны эшләдек. Әлфия Хәйруллина быел алдыңгы сыер савучы булды. Көненә ул 96 сыер сава, һөнәрен әнисенә карап сайлаган. Мин инде теге әнигә инде сыер савырга булыша торган инде миндә. Шуннан инде күчкәндер инде миңа теге тирлекчелек эше инде. Гаилә елы булгач, күп балалыларга, озак еллар бергә яшәгән парларга аерым игътибар бирелә. Гыйлметдиновлар 43 ел бергә 4 бала үстергәннәр. Бүген 10 оныклары бар. Бөтенебез бергә кайтып, балалар кайтмаган балалар кайтып шушында Сабан туйларны ачып җибәрү, чыгашу бик дулкынландыргыч инде. Бергә тартып гаиләне, бергә яшәүдәдер бе? Матур иттереп. Бәйрәм башка кырга күчә. Монда Сабан туйның бизәге от чабышы башлана. Теләче үзенең татар атлары белән дан тота. Сәгыйть Гыйниятуллин хуҗалыгында гына алар 400-гә якын гарәп, инглиз, татар токымлылары, сыңлары бүген ярышты. Аны элек-электән әйткәндә бит аты булган кеше авылда иң бай кеше алган бит инде. Бу вакытта мәйданга нәни көрәшчеләр чыга. Келәм янында халык төрле уеннарда катнашып көч сынаша. Шүлмәк вату, гер күтәрү, кул көрәштерү барысы да бар. Безнең монда татарча көрәш башланып китте. Әлегә иң нәниләребез бил алыша, ә монда инде кул көрәштерү ярышлары бара. Мин дә үземнең көчемне сынап карарга булдым. Карыйк әле. Сабан туйның иң кызган мизгелендә куеп яңгыр ява башлады. Кайбер районнарда бәйрәмне башка көнгә күчерсәләр, монда ул кайфны төшерә алмады. Июнь яңгырларын игенче мул уңышка юрый. Гаиләләр җыела торган, дуслар белән һәм дәген район эшмәкәрләренә котлый торган һәм аларны данга чыгара торган бәйрәм. Үзебез җирдәрәк яшәсәк тә, бөтен бергә укыган классташларны күрәбез.
туганнарны күрәбез. Сабантуй ул берләштерү бәйрәме дип әйтсәң була инде. Менә шундый ул Сабантуй. Милли, матур, безнеке, барыбызныкы. Алия Хайретдинова, Гадел Миндубаев, Адымнар. Сабантуй бәйрәме белән сезне безнең бүгенге тапшыруыбыз тәмам. Бер атнадан Шимбә кичендә очрашырбыз. Исән сау булыгыз.